Nima bo'ldi yigitlar? Gaz bilmayli da. Sizlar Benim yerlerimizi alalım. Bu benim üyümüz. Bir küzüp gide almayma. Ermeniler kaytalak üzerinin iline. Qarşılıq aksiyalar barışında Morgenstern Instagramında Salavat Yullayev heykelin hem Boşqurt tradision kiyimin kiygan. Ular hem azatlık için deyip Boşqurstanğa azatlık. İsənmisiz? Haumıqız. Min Boşqurtsa hiləşməyim. Diriz bulmağam gafu itigiz. Tərcümə etdim. 2020 yıldırza tilyanlılıqtarza Morgenstern isimli yırsı bula. Ул rap yarzıra yaza. Үзенең YouTube kanalı менән популярлык яулый. Мин үземнең каламды бик яратам. Республиканы яратам. Йөрәк менән бишрәбез. Башкорт ишпишманк. Бүген кайза киткәнен карыйк әле. Нинә мин башкортса хиләшәм. Сөнки ул бер интервьюхында атагы әйтүсенә башкорттан тагыр улы. Башкорт каны һәм еврей. Ә ул телдә генә аңлый. Әйтүен алмый. Мин аз аңлый алам. Берәйхе башкортта ахмак хүз әйтхә. Килелмадан енан баттагына. Сапшакка биргән интервьюхында ул нишләп еңү көнен шундый зур байрам яхайзар. Аксаны ветераннардагы бирхәләр яхшырак булыр иде. Еңү көне бынан 70 ел элек инде һәм һаман да елдан ел уга миллиондар сарыф ителә бәйрәмләр өчен. Бархыла нинди зиһер калдыктар теле кадыклар бердәмлек өчен. Мин баның менән килешәм. Әмма шул белдерүзе өчен уны Рәсәйдән куып чыгаржылар һәм сит ил агенты статусын бирзеләр. Ул тәүгәләрдән булып шундый популяр кешеләрдән береһе булды. Шул статуска әйе. Кызык, сөнки берничә көннән 9 май буласак. Хәзер уның тормышында насар нәмәләр күп. Уның моңала тыңлый. Алишер ул Рәсәйдә аксахын эшләгән. Шуңа күрә үз теленә кайт. Моңа үзенчәлекле булыр һәм уны бите төрки илләрдән күбрәк кеше тыңлар. Хин башкача аңлайһың. Димәк, илһам хиңа килер. Мин дә әйтәсем килә, дөрес әйтмәсәм нәрсәдер, ул кайтсын үзенең башкорт теленә. Ул башкорт халкына азатлык теләсен, шунда да аңа дөнья булыр. Чөнки ул Башкортстанга бик кайтасы килә аны. Әлләсәемдә бик күргем килә. Бик Уфага кайткым килә. Мәскәүгә баргым килми. Уның Башкортстанга бик кайтасы килә. Ул үзе шуны әйтте. Сау булыгыз.